Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulillahi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Яңа елда 5 мөгъҗиза. Шушы кешеләр зарыгып, сагынып көткән бәйрәмнең яңа елның килеп җитүенә менә инде саналган көннәр генә калып бара. Барыбызга да билгеле, кешеләр бу бәйрәмгә инде алдан әзерләнә башлыйлар. Кемдер бер ай, кемдер хәтта ярты елдан алдан инде шушы бәйрәмгә әзерләнә башлый. Шуңа күрә мин дә бу бәйрәмнең халык арасында дәрәҗәсен, олы кешеләрнең, сабыйларның шушы төнгә булган мәхәббәтләрен аңлап, бу бәйрәмгә аяк басканчы шушы яңа ел төнендә булачак кайбер мөгъҗизалар, кайбер вакыйгалар турында искә төшереп, һәм инде беренче чиратта үземне һәм шулай ук сезне дә алдан әзерләп куясым килде. Декабрь аеның ахыргы көне җиткәч, барлык кешеләр дә бөтен гаиләсе, туганнары, дуслары белән җыелып, сәгатьнең телчекләре 12гә җиткәнен, ягъни яңа елның җитүен көтәләр. Сәгать 12 тулгач, кешеләр бер-берсенә бәхет, шатлык теләп, шушы килүче яңа елдан ел буе җыйган теләкләрен, хаҗәтләрен, хаялларын сорый башлыйлар. Менә инде монда беренче мөгъҗиза. Нинди мөгъҗиза? Ни өчен? Чөнки кеше үзенә бәхет, шатлык тели, кызганычка каршы, киресенчә, мәңгелек хәсрәт, мәңгелек кайгыга ирешә. Нинди мөгъҗиза? Кеше үзенә бәхет, шатлык тели, ләкин ул бәхет, шатлыкка түгел, мәңгелек кайгыга, мәңгелек хәсрәткә ирешә. Чөнки ул шушы гамәле белән Аллаһ каршында иң зур гөнаһ эшләде, ягъни ширк кылды. Әгәр берәр кеше Аллаһтан башка икенче бер кешедән, ягъни икенче бер нәрсәдән бар тик Аллаһ кына бирә ала торган нәрсәләрне сорый икән, һәм күңеле белән чыннан да ул сорый торган нәрсә аңа җавап бирә дип ышана икән, ул Аллаһка тиңдәш китерде. Ул Аллаһтан башка затларга гыйбадәт кылды, һәм моның исеме ширк. Һәм бу Аллаһ каршында иң зур гөнаһ. Һәм әгәр кеше шушы гөнаһны эшләгәч, тәүбә итмичә үлеп китә икән, ул мәңгелек утка һәм аннан бер кашан да чыкмаячак. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Ад-дуа хувал гыйбада" диде. Дуа ул гыйбадат диде. Һәм без беләбез, шулай кеше гыйбадатын Аллаһтан башка затларга тапшыра икән, ул Аллаһка тиңдәш китерде. Ул Аллаһтан башкаларга гыйбадат кылды. Гыйбадатны бар тик Аллаһка гына тапшырырга ярый. Гыйбадатны бар тик Аллаһка гына кылырга ярый. Аллаһ Субхану ва тааля әйтте үзенең китабында: "Инналлаһа ла ягфиру ан юшрака бихи ва ягфиру ма дуна залик." Шынныкта Аллаһ аңа тиңдәш китергәнне гафу итми. Аннан кичерәк булган гөнаһларны кичерә теләгән бәндәсенә. Аллаһ аңа тиңдәш китергәннәрне гафу итми. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Ман мата ва хуа ядгу мин дуниллаһи ниддан дахала ан-нар." Кемдә кем Аллаһтан кала башка затлардан сорый икән, дуа мәсьәлә булсын, дуа гыйбада булсын, һәм үлеп китә икән, утка керәчәк диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм бу булды әйттек беренче мөгъҗиза. Икенче мөгъҗиза Кыш бабай. Без үзебез Кыш бабайның ялган икәнен аңласак та, тырыша газиз балаларыбызны, бер гөнаһсыз сабыйларны аяктан алып башына кадәр шушы зур гөнаһка батырабыз. Әти-әниләр бүтән көчен, акчасын түгеп баласына хыянат ясый. Шушы сабыйны алдалап Кыш бабай бар дип: "Менә кызым, улым, нәрсә теләсәң шуны Кыш бабайдан сора" дип әйтәләр. "Әйдә балам, Кыш бабайга хат язабыз. Ул сиңа һичшиксез җавап бирәчәк" ди әти-әниләр. Хакыйкатьтә бу сүзләрнең асылы менә булай. "Әй балам, әйдә Аллаһка тиңдәш китерәбез.
Әйдә Аллаһ кичерми торган иң зур гөнаһ эшлибез. Сиңа файда да, зарар да китерә алмый торган кыш бабайдан сорыйбыз. Һәм бу да ширк. Бу да ширк, бу да Аллаһтан кала башка гыйбадәтләргә, башка затларга гыйбадәт кылу. Кыямәт көнендә балаңны аягыннан тотып утка ыргытсалар, нишләрсең? Кыямәт көненә кадәр инде бу дөньяда бәхетсез балаңның күзенә ничек карарсың? Чөнки Аллаһка тиңдәш китергән, Аллаһтан кала башка иләһләргә гыйбадәт кылган кеше бу дөньяда да, ахирәттә дә бәхетле була алмый. Ә син шуңа балаңны өйрәтәсең. Кечкенәдән бел, бары тик тәүхид иясе генә ике дөнья бәхетенә ирешәчәк. Бары тик тәүхид иясе генә ике дөнья бәхетенә ирешәчәк. Ә син балаңны ширккә өйрәтәсең. Һәм шушыны аңлар өчен син кылган гамәлең мәгънәсез, файдасыз, башка сыймаслык икәнен аңлар өчен зур уку йортларын бетергә кирәкми. Әгәр син моны беренче класс баласына аңлатып бирсәң, ул моны һич шиксез аңлаячак. Әгәр син аңа әйтсәң, «Ваъбудуллаһа ва ла тушрику бихи шайъан». Бары тик Аллаһка гыйбадәт кенә кыл. Һәм Аллаһка бер кем белән дә, бер нәрсә белән дә тиңдәш китермә. Әгәр син бу сүзләрне, шушы Коръән аятларын беренче класс баласына укып аңлатып бирсәң, ул шунда ук аңлаячак. Аллаһка тиңдәш китергә ярамый. Бары тик бер Аллаһка гына гыйбадәт кылырга кирәк икәнен. Шулай ук Аллаһ Субханаһу тәгалә әйтте: «Аюшрикуна ма ла яхлуку шай'a ва хум юхлакун». Алар ди Аллаһка тиңдәш китерәләр шул нәрсә белән ди. Бу алар тиңдәш китергән нәрсәләр бер нәрсәне дә барлыкка китермәделәр. Аларның үзләрен барлыкка китерделәр ди Аллаһ әйтә. Ничек син шуны аңламыйсың? Син сорыйсың яңа елдан. Яңа ел бит ул Аллаһның мәхлуқы. Бу көннәр, бу төннәр килә безгә, бу еллар килә безгә Аллаһның әмере белән. Әгәр иртәгә Аллаһ аларга әмер бирсә килмәсеннәр дип, көн дә җитмәс иде, төн дә җитмәс иде, яңа ел да җитмәс иде, яңа ай да җитмәс иде. Кояш чыга, кояш бата, бары тик Аллаһның әмере белән. Көн килә, төн җитә, бары тик Аллаһның әмере белән. Ел башлана, ел бетә, бары тик Аллаһның әмере белән. Нигә син аннан сорыйсың? Нигә син Аллаһның мәхлукыннан сорыйсың? Аллаһтан сора. Аллаһтан сора. Нигә син кыш бабайдан сорыйсың? Аллаһтан сора. Шулай ук Аллаһ безгә үзенең китабында пәйгамбәрләрнең дугасын китерә. Ибраһим алейхиссалам Аллаһка дуга белән эндәшә. «Ваҗнубни ва бания ан нагъбудал аснам». Ибраһим алейхиссалам мине ди һәм минем балаларымны сыннарга, путларга гыйбадәт кылудан сакла ди. Гыйбадәт кылудан сакла ди. Пәйгамбәрләр Аллаһка сыйыналар төрле сыннарга, путларга гыйбадәт кылудан. Ә син балаңны шуңа өйрәтәсең. Ә син балаңны кечкенәдән сыннарга, путларга гыйбадәт кылырга өйрәтәсең. Һәм аларны мәңгелек хәсрәткә, мәңгелек гөнаһка батырасың. Һәм бу булды икенче мөгъҗиза. Өченче мөгъҗиза ул да булса чыршы. Кешеләр кулга-кул тотышып, шушы чыршы тирәли әйләнеп, чыршыга багышлап шигырьләр сөйлиләр, җырлар җырлыйлар. Һәм инде шулай ук шушы чыршыдан үзләренең хаҗәтләрен сорыйлар. Бу чыннан да мөгъҗиза. Башта урманга барып, бу агачны үтереп, өеңә алып кайтасың. Һәм үтергәннән соң аны бизисең. Һәм соңыннан шушы сөйләшә дә, бер урыннан икенче урынга да күчә алмый торган үлгән агачтан сорый башлыйсың. Ничек син шундый дәрәҗәгә төшәсең? Ничек син моны аңламыйсың? Ничек син моңа балаларыңны өйрәтәсең? Соң бу бит Аллаһка тиңдәш китерү. Бу да бит Аллаһка тиңдәш китерү. Бу да бит Аллаһтан кала башка иләһләргә гыйбадәт кылу. Бу да бит мәңгелек бәхетсезлеккә, мәңгелек кайгыга юл тоту. Һәм дүртенче мөгъҗиза ул да булса хәмер.
Yani isirtkiş içimlikler içip tilekler tilev. Birinçiden Allah xamirni tıydı. Ham xamir işi zor günah bulup tura. İkinciden bütün bozuklıklarının başında isirtkiş içimlikler tura. Bugungi kunda kılıngan barlık jinayetlerinin yartısından kubisinin sebebi xamir işi. Ko'pmi kishi o'tirildi, ko'pmi xotin qiz kuchlendi, ko'pmi yosh qizlar g'iffatliklarini yo'qoltdilar, ko'pmi bolalar yetim qoldi, ko'pmi sobilar shu isirtkish ichimliklar orqasida ko'z yoshlarini to'kdilar. Ne qayg'u senga? Bila turib sen shu afatni, shu buzuqni, shu Alloh degan shayton suvin bolaring qarshida g'ururlik bilan ko'tarib, tilaklar tilab işesin. Ham balalarını üretesin. Yani sen alarga aytasın, "Mana oğlum qara, mana kızım qara." Baxtli bulur için araqı içirek kerak. Baxtli bulur için şarap içirek kerak. Ham şunu içkende tilaklar tile. Şunu içkende tilaklar tile. Tilaklar tile de içip koy şu buzuqni. Baxtli bulursun deyip balalarını şu buzuqqa, şu pişiraq amalga üretesin. Şunlukta sen özüne baxt tilemeysin. Şunlukta sen özüne hem gailene qaygı Allah'ın lağnetini tileysin. Çünkü Peygamberimizge sallallahu aleyhi ve sellem bir vakit Cibril aleyhisselam kelib, "Ya Muhammed, Allah hamirni ham onun bilan 10 yoqdan beyli bo'lgan narsalarni la'nat qildi" dedi. Yani 10 yoqdan beyli bo'lgan bunda ish ushida kira, ishirtuvchida kira, yasovchida kira, sotuvchida kira, sotib oluvchida kira, solib beruvchida kira, olib qaytuvchida kira. Bularning Alloh borasida la'nat qildi. La'nat qildi. Shunga ko'ra mana endi bu 4-mo'jiza. Sen baxtga erisham deb o'ylaysan, ashunliqda sen Allohning la'natine erişasan. Ham bolalaringni da shunga eritasan. Ham 5-oxirgi mo'jiza, agar statistikani qarasak, yer sharida eng ko'p fojia, eng ko'p jinoyat, eng ko'p bala qazo naq mana shu kunda bo'ladi. Naq mana shu tunda, Yangi yil tunida bo'ladi. Bizning illarda gina tugul, hatta Arab illarında da yosh qizlarning ersiz qirsoqqa uzu sababi Yangi yil. Shunga ko'ra haqiqatda bu kun bayram kuni tugul, bu kun qayg'u kuni. Bu kun travur kuni. Eng zo'r qayg'u ol kishilarning shu kunda shirkka shumuvi. Ya'ni Alloh qarshida eng zo'r gunohga shumulari ham alar. Shu amalni ishlagandan so'ng tavba etmisha o'lib ketsalar, mangilik o'tqa lagashaklar. Mangilik o'tqa lagashaklar. Ham endi tamamlab aytasim keladi. Ya qardoshim, ya tuğanım, nega so'ng biz shu kun bilan aldanamiz? Nega so'ng biz ko'ra turib o'zimizni, yaqinlarimizni shaytonning zindonina irg'itamiz? Bir foydasizga Allohning ashuvin, Allohning la'natin olamiz. Bu bit bizning bayram tugul. Bizning bayram bit Uroza g'ayti, Qurbon g'ayti. Nega biz bolalarimizni bu dunyoda ham oxiratda foyda keltirib, mangilik baxtga erishtira turgan so'zlarga o'rgatmaymiz? Bizga bit payg'ambarimizdan o'rnak. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bir vaqt bir malayga, avul malay Ibn Abbas edi, shunday so'zlar bilan indashdi. Ya malay, men senga hozir bir necha so'z o'rgatam. Allohni esingda tut, ham u seni saqlar. Allohni gil esingda tut, ham sen uni yoningda, ya'ni qarshingda tobarsan. Ya'ni Alloh gil seni saqlar. Agar biror narsa so'raysan ekan, boritik Allohdan gina so'ra. Agar da yordam so'raysan ekan, boritik Allohdan gina so'ra. Ham bil, agar barliq kishilar degan jiyilib senga biror foyda keltirishga tilasalar, ular senga Alloh yozgandan ortig'in bera olmaslar. Ham shulay barliq kishilar degan jiyilib senga biror nini nosharlik ishlarga tilasalar,
Allah yazганнан артыгын алар сиңа эшли алмаячаклар. Каләм күтәрелде диде. Һәм язмалар кипте диде. Менә бу пәйгамбәребезнең сүзләре. Пәйгамбәребез үзенең уммәтен, балаларны менә шундый сүзләргә өйрәтте. Менә шундый гамәлләргә өйрәтте. Үзебезне дә, үзебезне һәм балаларыбызны менә шуңа өйрәтергә кирәк. Я улым, я кызым, әйдә Аллаһтан сорыйбыз. Аллаһтан сорар өчен бит 1 ел көтәргә кирәк түгел. Ул ишетүче, ул күрүче, ул бит аларга җавап бирүче. Кайчан гына сорасаң да ул сине ишетә, күрә. Аның байлыгы бер кайчан да кимеми. Ул гел тере, көч, куәт иясе, юк аның тиңдәше. Һәм син аннан күбрәк сораган саен ул бары тик сөенә генә. Әгәр ул сине сакласа, сиңа бер кеше дә зарар китерә алмас. Әгәр ул сине калдырса, сиңа бер кеше дә булыша алмас. Субханака Аллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля ант, астагфирука ва атубу илейк.